эфирда яңалыклар чыгарылышы, исәнмесез, студияда сезне мин Фәридә Сабирҗанова сәламлим. Иңелек тапшыруның кайбер темалары хакында. Бүгін Чаллыда 2000-ге якын укучы президент сочинениесі язды. Бірдәм дәүләт имтиханына кіру үшін рөхсәт булып торган бу чара 54 мәктәптә оештырылды. Мәктәпләрнең берсендә Ләйсән Ханова булып кайтты. Россиядә инвалидлар 10 көнлеге сәламәтлеге чикле шәһәрдәшебез ни өчен игътибардан читтә калган хәбәрчебез белде. Эш ачарга теләүчеләр өчен яңа мөмкинлекләр. Бизнес-десант бүген Чаллыда булды. Елга сулары аның шын мәгънәсендә кешене тартып, әйдәле миңа кыен дип әйтеп торалар кебек. Этюдларда туган як табигате картиналар галереясында яңа күргәзмә ачылды. Бүген Чаллыда 2000-ге якын чыгарылыш укучысы йомгаклау сочинениесе язды. Бу алар өчен 2016 елда үткәреләчәк бердәм дәүләт имтиханына керү билеты дигән сүз. Исегезгә төшерәм, йомгаклау сочинениесе турында Россия президентының карары узган ел чыкты. Ул укучыларның белем бирү дәрәҗәсен арттыруны күздә тота. Вузга укырга керүчеләргә өстәмә баллар да бирергә мөмкин. Барсы турында тулырак хәбәрчебез Ләйсән Ханова сюжетында. Йомгаклау сочинениесен язу шәһәрнең 54 мәктәбендә оештырылды. 4-нче мәктәптә дә бүген җитди сынау. 11-нче сыйныф укучылары Ландыш белән Адель сочинение язырга өлгергәннәр дә инде. Алар хәзер классташлары чыгуны көтә. Йомгаклау сочинениесе кирәкме, юкмы, балаларның фикерләре төрлечә. Ландыш аны бердәм дәүләт имтиханына әзерлек дип исәпли, әмма егет аңа әзерләнгәнче имтиханга әзерләнү яхшы булыр иде дигән фикердә. Безгә 5 тема бирелде. Ул темалар бик авыр түгел дип уйлыйм, чөнки без уже 10 класстан бу сочинениегә әзерләнәбез. Кичә инде мин үземнең сочинениеларны укып, шулай үзем әзерләндем. Но я считаю, что сочинения, наоборот, вредят подготовке к ЕГЭ. Йомгаклау сочинениесен әзерлек киресенчә бердәм дәүләт имтиханнарын бирүгә зыян китерә. Чөнки син ярты ел буе сочинение язуга әзерләнәсең, әмма математика башка фәннәр читтә кала. Сочинение булмаса, без ел буе имтиханга әзерләнер идек. Сочинение язарга кергәндә балалар үзләре белән кара гельле ручка, шәхесләрен раслаучы документ алып кергә тиеш иде. Шулай ук аларга инструкция бирелде һәм кирәк булган очракта ризык һәм дарулар алып кергә рөхсәт ителде. Йомгаклау сочинениесен язу өчен укучыларга 4 сәгатькә якын вакыт бирелде. Инша сәгать ярымга озаккарак сузылды. Барлыгы 5 тема. Алар сынау башланырга 15 минут кала билгеле булды. Сочинениелар вакыт, үй, юл, әдәбият елы, мәхәббәт темаларына багышланды. Мәктәпләрдә әлеге Россия күләм чарага җитди әзерләнде. Әзерлекне алдан башладык. Беренчедән инде без билгеләдек дежурный укытучыларны, аерым классларны, без аларга бүлдек аерым бер коридорны. Чөнки сочинение язган вакытта, теге коридорда тәнәфес вакытында балалар аларга комачауламасыннар өчен, аларга яхшы шартлар тудырылсын өчен. Сочинение өчен балалар куелмый, алар зачет яки зачет түгел дип бәяләнә. Нәтиҗәләр уңай булган очракта кайбер вузлар укырга кергәндә балага баллар да өсти. Мәгариф идарәсе башлыгы Лидия Золотарева әйтүенчә, бүген сочинениене узган елгы чыгарылыш укучылары һәм махсус урта уку йортларында белем алучылар да язды. Нәтиҗәләр 4 ел гамәлдә. Эшләрне инде иртәгәдән тикшерә башлаячаклар. Начиная с завтрашнего дня начнет работать муниципальная комиссия. Муниципаль комиссия эшли башлый, ул биремнәрне тикшерәчәк. Соңыннан сочинениелар белем бирү дәрәҗәсен бәяләү үзәгенә Казанга җибәрелә. Шулай ук эшләрне федераль үзәктә соратырга мөмкин. Сочинение яки инша нәтиҗәсе уңай булмаган очракта укучыларга аны кабат язу мөмкинлеге бирелә. Яңадан сынау 3 февральдә һәм 4 майда булачак. Ләйсән Ханова, Дмитрий Ачеев, Ленар Султанов, яңалыклар. Россия күләмендә инвалидлар 10 көнлеге башланды. Максаты сәламәтлекләре чикле кешеләргә игътибарны арттыру. Тик менә шәһәрдәшебез 2нче төркем инвалиды Илсөяр Калимуллина әлеге игътибардан читтә калган. Сәбәбе нәрсәдә, хәбәрчебез белеште. Постоянно на палке, потому что ул аяқты барасын булайга китә, тут тегеләгә китә. Илсөяр Калимуллинага табиб таяксыз йөри алмаячаксың дигән, ул 2нче төркем инвалид. Өстәвенә 20 ел элек шиһәр кичере дигән диагнозын куялар. Бу вакытта хатын 6 яшьлек баласын аякка бастыра алмам дип курка, әмма зур тырышлык белән улы 2 югары белем ала. 4 ел элек шәһәрдәшебез аягын сындыра, сөякләр авыр ялгана. Илсөяр Калимуллинага бер адым атлауда сызланулар аша бирелә. Егылдым, и все, и травматолог поставил перелом берцовый кость подколенный, икегә айрылган сөяк икән ул. Шул нишкә генә сөякләр ди.
Шулар сыңған инде менен икisi de гипсқа куйдылар. Шәһәрдәшебез кибеткә дә табибка да бара алмый, өйдә ялгызы, улы командировкаларда. Илсер Калимуллина яши торган йортта барысы да күп фатирлы йортларда хезмәт күрсәтү буенча килешүләрне яңадан төзи. Моның өчен идарә итү компаниясына барырга кирәк. Пенсионер моны эшли алмый. Безнең иҗат төркеме бу уңайдан әлеге йортка хезмәт күрсәтүче мәхәллә оешмасына мөрәҗәгать итте. В случае, если житель сам не может... Әгәр шәһәрдәшләр үзләре килә алмый икән, ул безнең оешмага шалтыратырга тиеш. Белгечләр үзләре аның янына килеп килешү төзергә ярдәм итәчәк. Идарә итүче оешмага шалтырату белән белгеч тиешле адрес буенча килеп җитте. Шунда ук килешүгә кул да куелды. Поставить подпись, фамилия, инициалы, и где галочку за сына тоже подпись поставить. Мәхәллә идарә итү компаниясында барлыгы коляскада йөрүче 27 инвалид теркәлгән, исемлек тулыланып тора. Инвалидлык алучылар бу хакта үзләре хәбәр итәргә тиеш. Исәпләү җыелмалары күрсәткечләрен алыр өчен ярдәм кирәк булган очракта да диспетчерга шалтыратырга кирәк. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Айрат Закиров, яңалыклар. Чаллыда икътисади сүлпәнлек күзәтелә. Бүген шәһәр советы депутатлары чираттагы утырышта шәһәрнең социаль-икътисади үсеше турында фикер алышты. Киләсе елда кече һәм урта бизнес үсеше өстенлекле юнәлешләрнең берсе булып кала, эшсезлек дәрәҗәсе 1%-тан да артмаска тиеш, шәһәр бюджеты социаль йөзен саклап калачак. Пенсионерларны аз керемле халыкны бакчачылык ширкәтләренә йөртү өчен 15 миллион сум, ә инде мунчаларда ташламалы тарифны саклау өчен 3 миллион сум акча каралган. Пансионатта ветераннарга хезмәт күрсәтүгә 4 миллион сум акча тотылачак. Утырышта каралган 8 мәсьәләнең барысы да шәһәр сессиясына чыгарылды. Депутатлар шулай ук Сидоровка бистәсендә яшәүчеләр проблемасын да күтәреп чыкты. Совершенно неорганизованное движение общественного транспорта в нашем районе. Бу районда җәмәгать транспорты хәрәкәте бөтенләй көйләнмәгән, юл яктыртылмый. Василиса Голицына белән булган фаҗиганың кабатлануын көтәбезме? Тукталышларга кадәр юл чакрымнарга сузыла. Сидоровкадагы проблемаларны комплекслы хәл итү кирәк. Просим вас посмотреть на наши... Эш ачарга теләүчеләр өчен яңа мөмкинлекләр. Бизнес-десант бүген Чаллыда булды. Елга сулары аның чын мәгънәсендә кешене тартып, әйдәле миңа кыен дип әйтеп торалар кебек. Этюдларда туган як табигате картиналар галереясында яңа күргәзмә ачылды. Магазин «Иголочка». Все для шитья и рукоделия. В огромном ассортименте. Вышивка, пряжи, товары для творчества, художественные материалы, ткани и швейная фурнитура европейских производителей. Проспект Мира, торговый центр «Бум» и поселок ГЭС, рынок «Чайка». Мы заставим ваши деньги работать. Таджил Инвест 34 87 11. Зима все ближе. Нужна шубка или шапка? Только в КДК КАМАЗ выставка-продажа «Изобилие меха» с 29 ноября по 7 декабря. Изысканные модели всего от 9900 рублей. Люблю я внука на плечах катать, а недавно плечи стало ломить. Сват дал мне желтый крем «Долгит». Совсем другое дело. «Долгит» – немецкое качество по доступной цене. Новогодние корпоративы в ресторане «Сказка Востока». Весь вечер с вами любимые герои из «Кавказской пленницы». Меню от 1000 рублей. 36 58 58. Гүзәл Уразова һәм Илдар Хакимов улым дип исемләнгән өр-яңа шоу программаларына чакырып кала. 4-5-6 декабрь Ярчаллы, Сара Садыкова исемдәге концертлар залы. В закон об обязательном страховании автогражданской ответственности внесены изменения. Если полис ОСАГО виновника аварии оформлен после 30 сентября 2014 года, то максимальная выплата по материальному ущербу составит 400 тысяч рублей. Если же полис оформлен после 31 марта 2015 года, то выплата за причинение вреда жизни или здоровью осуществляется в пределах 500 тысяч рублей. Получить подробную информацию об изменениях законодательства в области ОСАГО, задать вопрос, подать жалобу вы можете на сайте Центрального банка Российской Федерации. Туры эфирда яңалыклар һәм без дәвам итәбез. Бизнес-десант Чаллыга да килеп җитте. Республиканың икътисад министрлыгы Татарстан шәһәрләре буенча эшмәкәрләр өчен бушлай укулар уздыра. Баулы, Тәтеш, Азнакай һәм башка район шәһәрләр эшмәкәрләр дәүләт ярдәме хакында кирәкле мәгълүмат алды инде. Икътисад министрлыгы мондай очрашуларны 17 декабрьгә кадәр 45 район һәм шәһәрләрендә уздырырга ниятли. Мондай семинарларда эшмәкәрләр бушлай бизнес-комплектлар алырга мөмкин.
Шәһәрдә 3 ел дәвамында эшмәкәрлеккә ярдәм итү үзәге эшли. Ул бизнес белән шөгыльләнергә теләүчеләргә дәүләттән финанс ярдәме алырга булыша. Күптән түгел генә республикада дәүләт бюджетыннан микрофинанслау фонды эшли башлады. Эшмәкәрләр дәүләттән 10% кредит алырга мөмкин. Әмма мондый мөмкинлектән шәһәрдәшләр файдаланырга ашыкмый. Быел 14 эшмәкәр 11 миллион сумга гариза тапшырган. Если по программам лизинг-грант... Лизинг-грант буенча катнашырга теләүчеләр күп, субсидиялар программасында катнашырга теләүчеләр дә җитәрлек. Ә менә яңа программа белән кызыксынмыйлар. Эшмәкәрләрнең күбесе акча каян алырга дип баш вата. Үзләре дәүләт ярдәменнән файдаланмый. Әлеге дәүләт фонды иң күбе 1 миллион сумлык кредит бирергә әзер. Киләсе елга бу сума 3 миллионга кадәр күтәрелергә тиеш. Бизнес-десант проекты кысаларында үз эшен булдырырга теләүчеләргә һәм эшмәкәрләргә бушлай бизнес-комплектлар тәкъдим итәләр. Я для себя отметил идею, это, например, производство пластиковых стаканов. Мин үзем өчен пластик стаканнар җитештерү идеясын карадым. Шәһәрдә моның белән беркем дә шөгыльләнми. Бу безнең оешма эшчәнлегенә якын. Шуңа күрә тизрәк бизнес-планны күрәсе килә. Әлеге бизнес-комплектларны әзерләүгә Икътисад министрлыгы җитди караган. Татарстанда аларны чынга ашыру җиңел булачак. Ел дәвамында яшелчәләр һәм тәмлеткечләр җитештерү, шиномонтаж, бухгалтер хезмәткәрләре һәм башкалар. Проектлар махсус Татарстан өчен эшләнелгән. Киләчәктә аларны Россия күләмендә тәкъдим итәчәкләр. Суть в том, что каждая определенная идея может с определенным... Һәр идеяда Казанда да, Мамадышта да уңышлы эшли ала. Эшмәкәрлеккә ярдәм итү үзәге моны контрольдә тота. Алар үз төбәкләре өчен актуаль юнәлешләрне сайлыйлар. Бизнес-десант республика шәһәрләре буйлап гизүен 17 декабрьгә кадәр дәвам итәчәк. Биредә барлыгы 40 төрле бизнес-комплект тәкъдим ителә. 20 буш урын бар. Булары Татарстан эшмәкәрләре үзләре тәкъдим иткән уңышлы юнәлешләр өчен. Белгечләр бу идеяларны өйрәнеп яңа комплектлар әзерләячәк. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, яңалыклар. Хакимиятта шәһәр төзелеше советының чираттагы утырышы узды. Архитекторлар шәһәр башкарма комитеты вәкилләре 7 мәсьәләне карады. Алар арасында мини-кунакхана, көнкүреш хезмәт күрсәтү үзәге проектлары һәм башкалар. Киңәшмәдә Ватан-Ана мемориалын реконструкциялау хакында да фикер алыштылар. Мемориал комплексына зур экран куелачак. Проект авторлары фикеренчә, экран итеп һәйкәлнең постаментын файдаланырга да мөмкин булыр иде. Әмма бу тәкъдим архитекторлар арасында яклау тапмады. Шәһәр башкарма комитеты җитәкчесе проектка төзәтмәләр кертеп, чираттагы киңәшмәдә кабаттан бу мәсьәләгә әйләнеп кайтырга тәкъдим итте. 9 майга кадәр Ватан-Ана мемориалын төзекләндерү тулысынча төгәлләнергә тиеш. Дәвам итәбез. Бездә уку кызыклы. Советлар Союзы герое Никита Кайманов исемендәге кадетлар мәктәбендә укучылар шулай ди. Бирдә булачак янгын сүндерүчеләрне, шик сакчыларын әзерлиләр. Кадетлар өчен гадәти көн бу. Бирдә белем бирү процессы дәүләт стандартлары нигезендә укудан тыш көндәлек зарядканы, хәрби патриотик әзерлекне үз эченә ала. Бирдә уку кызыклы ди кадетлар. Бу мәктәптә укытучылар безне чын күңелле өйрәтәләр. Физик яктан көчле, сабыр, кыю булып өйрәтәләр. Уку йорты 47-нче мәктәп буларак 1987 елда ачыла. 2008 елда кадетлар мәктәбе дип үзгәртелә. Хәзер инде ул Советлар Союзы герое Никита Кайманов исемен йөртә. Бирдә балалар 1-дән 11-нче сыйныфкача укый. 7-дән соң алар янгын сүндерүче һәм шик сакчысы юнәлешләрен сайлый ала. Каждый год мы выходим на сплавы. Һәр елны без хәрби кыр җыеннары үткәрәбез, кадет балалары оештырабыз. Балалар өчен бездә кызыклы шөгыльләр бик күп. Теләге булганнарны мәктәпкә чакырып калабыз. Дисциплина тормышка җитди әзерлек. Шәһәрдәшләр бик теләп балаларын бирдә укыта. Во-первых, мужской коллектив. Беренчедән монда белем һәм тәрбия бирүдә ир-егетләр коллективы катнаша. Бу балалар өчен бигрәк тә мөһим. Икенчедән укыту дәрәҗәсе яхшы. 15 ел шушы юнәлештә эшлим. Команда рәхмәтләремне әйтеп бетерәлмим шул мәктәпкә. Мине тәрбияләгән өчен, укыткан өчен. Кадетлар мәктәбенә керү өчен баланың сәламәтлеге ныклы булу, ата-ананың исә хөкемгә тартылмауы кирәк. Уку барышында профессионал сайлап алу уздырыла. Нәтиҗәләр уңай булган очракта кадетларга профильле вузларга керү өчен юлламалар бирелә. Лесенханова, Дмитрий Рачев, яңалыклар. Чаллы яшьләре 21-нче гасыр лидеры исеменә дәгъва итә. Бөтен Россия конкурсы Мәскәүдә үтәчәк. Анда 3 шәһәрдәшебез катнаша. 21-нче гасыр лидеры үзенчәлекле бәйгә катнашучыларга башта социаль челтәрләрдә мөмкин кадәр күбрәк тавыш юу, үзләре хакында масса күләм мәгълүмат чараларында сөйләү кирәк. Бәйгедә исә алар үз-үзләренең гадәти булмаган формада тәкъдим итәргә тиеш. Җиңүчене Россия президенты стипендиясе көтә.
сам презентация, то есть это будет... Мин үземне тартмалар ярдәмендә күрсәтмәкче булам. Алар минем тормышымны чыгылдырачак. Эшләренә нәрсә салачагым сюрприз булсын. Шуны гына әйтә алам, бушыннан да жюри өчен көтелмәгән әйбер булачак. Картиналар галереясында яңа күргәзмә ачылды. Рәссам Гөлназ Әдхәмова шәхси күргәзмәсен тәкъдим итте. Ул үзе дә биредә фәнни хезмәткәр булып эшли, яшь буынны иҗат серләренә төшендерә. Гөлназ кичкенәдән үк рәсем ясау белән шөгыльләнә. Галереяда 35 эшен тәкъдим итте. Алар акварель, акрил, майлы буяулар белән башкарылган. Рәссам туган як табигатен сурәтләргә ярата, үз картиналарын этюдлар дип атый. Ул аларны Татарстанның төрле почмакларында ачык һавада иҗат иткән. Чөнки ул җәй көннәрендә пленарга чыгарга ярата. Менә шушы туган ягыбызның матурлыгын, тарихыбызның байлыгын, авыл җирләрен, бакчаларда үскән шушы матур чәчәкләрнең төсләрен, матурлыкларын бирергә ярата торган рәссам. Гөлназга зур уңышлар теләп калабыз. Хезмәттәшебез һава торышы тапшыруы алып баручысы Ольга Гайдабура Хәйрия патшабикәсе дип аталган халыкара матурлык бәйгесендә чираттагы җиңү яулады. Бәйге Кытай янында урнашкан Тайвань утравында үтте. Анда төрле илләрдән 80 кыз катнашты. Россия данын 3 кыз яклады, алар арасында Ольга Гайдабура. Ул вице-мисс исеменә лаек булды. Бүгенге менә шулар, иртәге көн яңалыклары белән сезне хезмәттәшем Ләйсән Ханова таныштырыр, ә мин сезнең белән саубуллашам. Исән-имин булыгыз.